Шундый фәлсәфирәк сорау, менә шәхсән сезнең өчен бәхет нәрсә ул? Бәхет ул ризалык, канәгатьлек. Чөнки бәхет ул ниндидер әйбердә түгел ул. Кеше уйлый, мәсәлән, iPhone алсам бәхетле булам, машина алсам, өйләнсәм, кияүгә чыксам дип. Юк. Бәхет ул ниндидер әйбергә ия булуда түгел. Бәхет ул үзеңнең шушы халәтеңгә канәгать, риза булып, шушы халәтеңне кабул итә белүдә. Менә бу бәхет. Чөнки бәхет сәламәтлек дияр идек. Аяклары булмаган, сәламәт булмаган кешеләр бәхетсез булырга тиешмени? Бәхетне балада дип әйтер идек, баласы булмаган кеше бит инде ул гаепле түгел, баласы булмаганга, ул бәхетсез булсынмыни? Шуңа күрә бәхет ул ниндидер бер әйбердә түгел. Бәхет ул ризалык, канәгатьлектә. Шуңа күрә бик бай кешеләр дә бәхетсез. Бик хәерче кешеләр дә бәхетле булырга мөмкин. Менә шушы ризалык, канәгатьлеккә ирешә алсаң, моңа ирешеп була дин аркылы гына. Раббы булганына канәгать булып, аның тәкъдиренә канәгать булып, аның биргәненә дә, алганына да канәгать булсаң, ул вакытта бәхеткә ирешеп була. Чөнки башкача бәхетне күз алдына китерүе бик авыр. Менә балаларыгызга ничек аңлаттыгыз кичкенәдән? Бу бит инде башталарга авыррак булып тоелгандыр. Әле гомумән аларга моны аңлатканы юк. Алар өчен әле ул бәхет ниндидер әйберләргә нигезләнгән дип әйтик инде. Менә бүген укырга бармадылар, бәхет инде ул. Каникул башланды, бәхет инде. Аларга шулай, алар аны әле бәхет дип кабул итәләр, аларның тормышында инде. Тора-бара ирәнә тормышка күзләре ачыла, алар инде моңа үзләре төшенәчәкләр. Ни өчен дигән үз тәҗрибәләреннән. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, малай мотоцикл сорый. Син аңлатып карыйсың, ләкин бөтен кешенең мотоциклы юк, менә миңа кирәк. Мәсәлән, мотоцикл шулай бит инде. Мотоцикл алдымы, ул бәхетле. Юк икән, ул бәхетсез. Әлегә без аларның булдыра алган кадәр шушы ихтияҗларын канәгатьләндереп күңелләрен күрә алабыз. Әмма тора-бара аннан соң алар үзләре дә төшенәчәк бәхетнең нәрсә икәнен сөйләшү булачак әлбәттә, ләкин әле алдарак калабыз.